Татар халкы гомер-гомергә үзенең милли дәүләтен, мөстәкыйль дәүләтен зергә хыялланган. 1990 елның 30 августта без Татарстанның дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул иттек һәм анда татар һәм рус телләрен дәүләт теле дип игълан иттек. Әмма ләкин шушы көнгә кадәр әле безнең туган телебезнең татар теленең дәүләт теле дәрәҗәсенә күтәрелә алганы юк. Әмма ләкин мине бер нәрсә куандыра. Менә мин Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына киләм дә, үземне монда чын мәгънәсендә татар рухлы татар кешесе итеп сизә башлыйм. Чөнки монда татар теле чын мәгънәсендә дәүләт теле. Бу кичкенә генә үзенә бер мөстәкыйль дәүләт шикелле. Монда безнең гореф-гадәтләребездә, йолаларыбызда сакланган, монда безнең тарихыбызга да ихтирам бар, монда безнең милләтебез дә югары дәрәҗәдә. Советлар Берлеге заманында 70-80 ел дәвамында безнең халкыбыз үзенең мәктәпләрен, милли мәгарифен, милли мәдәниятен бик нык югалта язган иде, бик тә түбән дәрәҗәгә төшкән иде безнең милли мәгарифебез. Әгәр дә шул заманда Совет чорында безнең театрларыбыз булмаган булса, бигрәк тә Галиәскәр Камал исемендәге академия театры булмаган булса, белмим, безнең милләтебез бүген ни хәлдә булган булыр иде. Мәктәпсез вакытта, милли мәгарифсез вакытта, телебезне югалтыр дәрәҗәгә җиткән вакытта безнең бер милли утрау булып Камал театры яшәп калды. Һәм менә шушы милли утраудан әкрен-әкрен зурая барып, бүгенге көндә безнең республикабыз үзенең милли үзенчәлекләрен көннән-көн көчәйтергә тырыша, үз-үзен саклап калырга тырыша. Мин ышанам, әгәр дә киләчәктә татар халкы яши икән, Камал театры, гомумән татарның театры яшәячәк. Ә инде театр яшәсә, һич шиксез татар халкы да үлмәячәк, ул да киләчәккә барачак.